Selam dostlar. Buş mişkenin tavuşu şep çıksa da faydası yok. Bugün mişkeni de kastrolünü de tuturup aşlar pişiririz degan ümitde TMTV telekanalında təmlik reş tapşırığın başlap jiberemiz. Qarşı alırız. Bugünkü qonağımız popüler yarışımız Tataristan'ın ot kazangan artisti güçlü tavuşlu Şulpan Yusupova. Şulpan param param pam. Rahmet selam. Selam. Selam dostlar. Sen çok gelip gittin mi? İyi, rahmet Allah'a şükür. Varsın da. Bebeği ne kimge kaldırdın deyip sırayımız ince biz. Hele bebeği bir tane bir gerek. İkincisi bir kış güne. Eniga kaldıram. Yani. Eniga gına şanam. Hem bu da eniga gına şanam. Dek ani sen temel karışka barasın agar da meni senin eniğin karab kalsa gına. Şulay mı? Şulay. Yarat. Demek biz böyle ganilerge bebeylerge selamlarını hele. Yollarımız demek tapşırımızın şartına koşarız şunduk. Mesela hazır bir video kurs etişecekmen. Yaxşı. Sen hazır mı? Hazır. Özünün kündeşlerin bilen tanışırga. Hazır. Dik tecrübeli kündeşlerin var bugün senin. Eyde qarab qarayğa. Qarab qaralı. Mana alar. Sana bugün video yollağanlar. Mana bu balalar. Hazır? Hazır. Selam TMTV. Selam temli güreş tapşırığı. Biz sizni büyük yaratıp arıyoruz. Ailem bilen temli riziklar pişirirge yaratабыз. Hazır ege katkaş temli riziklarının birisini sizge jibereriz. Mana bir reseptni alar indi jiberdiler. Naila isimli kız. Reseptni alar jiberdiler, yolladılar. Lakin biz sana o reseptni dirsege nerse kelip çıqqanın fotosunu әлегә күрсәтмибез. Biz sana biremiz бар тик ингредиентларны гына. Sen şularga qarab, tak булат bu, şunday ризык булырга мөмкин дип, үзең шамалап әзерлисең. Ризыкны тапшыру ахырында инде текшереп карыйбыз. Әгәр дә шундап та тапшыру ахырында син әзерләгән ризык, алар юллаган фото белән теге рецептлар туры килсә, тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара Металлсовет заводыннан Кукмара табасы синеке. Әгәр дә юк икән, туры килмәй икән теге яки бу сәбәпләр аркасында әсәдер куй бер җире килеп җитмәгән икән. Димәк, ул табаны без әлеге балаларга озатабыз. Yaxşı. Алай да яхшы, булай да яхшы. Булай тигеле яхшырак инде. Син җиңсәң яхшырак инде әлбәттә. Юк инде балалар яхшырак. Юк, булай бит. Син җиңсәң дә әле балаларга юл ясаң андый бит. Андый мөмкинлеге дә бар. Шуңа күрә мин сиңа хәзер уңышлар телим дә, әйдә. Җиңнәрне миңа сызганасы юк. Җиңнәрне сызганып, тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Я, Şulpan. Күрдең. Җиңел булып киттеме? Күңелем сизә бу Кукмара табасы. Теге балаларга китәчәк. Балаларга китәчәк. Минем үземдә башыма килә. Мин мөмкин, яра, мин әйтмим бер нәрсә. Şulpan нәрсә әзерләр идең син булардан. Менә сиңа ярдәмгә киләчәк бүген Кукмара кастрюле. Менә монда бу инде бераз подсказка инде үзенә күрә. Сиңа бераз ярдәм итү. Нәрсә әзерләр идең? Şulpan әйдә. Сөйлә. Беренчедән мин бу ингредиентларның яртысының татарча исемләрен белмим. Токмаш, кызылбурыш, кишер, сарымсак. Брокколинең татарчасы брокколи. Брокколи. Фасоль була инде. Стручкой фасоль диләр миндә аны. Так. Кунжут бар әле. Креветканы күргән сайын искә төшә. Бер җырчы килеп аны су тараканнары дигән иде. Шул дигән. Су тараканнары, ярар. Диңгез тараканнары булар. Ярар, креветки шуннан. Паста Менә пешереп кунжутта карарбыз. һәм менә бу аңлавымча соевый соус. Соевый соус. Юк, мин өйдә мәсәлән Суши. Роллы. Өйдә мин мәсәлән паста бик Кулланмыйсың? кулланам. Паста пешерәм. Балалар бик ярата инде. Балалар әле минем киченә сораштырган түгел инде. Зурысы ярата. Менә мин брокколи белән фасольне кулланганым юк. Менә башка әйберләрдән Бик файдалы әйберләр, кстати, менә. Папа, шундай. беләм. Шулай. Ага. Но миннән күренә инде папашны ашамаган. Папа турында минем сорайды. Я багасын килсә, беләсең нишләр икән, ярар? Сөйләшербез. Әйе. Так. Суны Мин кайнатырга куйдым, Şulpan нәрсәдән башлыйсың? Әйе, нәрсә эшлисең? Әйт миңа. Сөйлә. башта кызылбурыш белән кишер. Ну, синең бер план, стратегия бармы соң инде? Башта кызылбурыш белән кишерне майга салып җәйтәбез. Әйе. Анан соң шунда салып җибәрәбез брокколины, фасольны, анан креветканы. Өстенә инде бергә. Бөтенсен сал. Менә кыздырабыз аны. Әйе, тукмашны салып пешерәгәч. Шәрәбез дә. Ахырда соевый соус белән кунжут өстәп, Бергә булатабыз. Яисә монда аерым. Әйе, берәр теге япон ни килеп чыгар инде ул үзенә күрә. Ошо Япон нәрсәсе. нәрсәсе.
Ну дұрыс сөйләгәннәр, мин әзрәк мине ошаталар шундый гына. Шундый. Бар икән. Шул яклардан мәллә ата-бабаларың дип. Белмим. Борынгы ата-бабалар. Ярай, Чулпан, сиңа уңышлар теләп калам мин. Рәхмәт. Әйтерсең яме табаны. Жылтырып җибәргә, кыздырып җибәргә дип дуслар, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры инде менә ничә еллар Кукмара металл савыт заводы акционерлык җәмгыяте Кукмара сәүдә маркасы дуслар, сез беләсез, бу инде вакыт белән сыналган савыт сабалар. Монда кастрюльләр, монда казаннар, монда актив ял эчендә авыл җирендә яшәсәң дә, бик күп кирәк. Безнең минем үземдә генә казаннар саны менә шулай. Хәзерге көндә. Алып торам, яңартып торам, Аллага шөкер. Табалар дисем, ул теге хуҗабикә, белмим, анда килеп кирсәң, кибет нәрсә тора. Минем хатын килеп керә дә. Бөтенсен дә җип чыгарыйм ди. Мин үземдә шулай. Анда теге печеньеләр пешерергә, духовкада менә бик күп анда ассортимент. Кукмара сәүдә маркасы турында сөйли башладым. Инде кибетләре бар, әлбәттә, Кукмарада фирменный кибетләре. Казанда аларның инде хәзер кибетләрен саны китсәк, бик күп Павликин урамы 114. Горький парк сәүдә үзәгендә бу Рихтзорга 11Б адресы буенча урнашкан. Кварталда бар Мусин урамы 23Б. Бар Сузгородта, анда яшәүчеләр өчен Ленинградский 27 адресы буенча бәхетле сәүдә үзәгенең беренче катында. Һәм әле тагы менә август аенда гына 5нче кибетләре ачылды. Царево Виллажда. Хәзер теге Казанга килеп җырисе юк, әгәр дә син шунда яшисең икән, шал. Кәрдән алып чыктым менә бу табаларны. Бәлки менә бу таба өчен инде без көрәшербез бүген, яме. Менә мондый да бар, әле бар әнә Бленницада. Сайларбыз. Сайлау мөмкинлеге бар, Аллага шөкер. Я. Спонсорыбызга рәхмәт. Сиңа рәхмәт килгән. Менә ул савытны сораган нәрсә икән дип. Нәрсә бу? Мин мондый савытта безнең теге пенка шешкә объем бирсен. Бездә бу май. Ама бау бигрәк Күрдең? Бездә технологиялар ничек алга атлый. Бигрәк крутойсыз. Үземдә в шоке. Миндә дә юк әле мондый, дөресен әйткәндә. Так. Күпме кирәк май? Син әйт яме. Булат май җитми, күбрәк кирәк. Без генә күбрәк салсам да ярый. Бу нәрсә майысын бу? Бу сыек май. Зәйтүнме? Сыек май. Без аны сыек май дип җитәбез. Ярар. Гомум сүз белән генә. Сыек май. Чорка бармы сездә? Бездә бөтен нәрсә бар. Шулпан, әгәр сиңа кирәк булса, агач кашык кирәк булыр сиңа, я? Ярар. Бераз кысын иде. Я, Шулпан, син бит инде менә сымы такып безгә кашан килгән идең? Мин Күптән инде. әллә кашан? Әллә Кашан хан заманында. Шул 5 ел элек шуннан соң килгәне юкмы син? Юк. Ул вакытта икәү идек әле сез. Кара каршы көрәштегез. Әйе. Шул вакытлардан бери күренгәнең юкмы? Кайларга югалдың син? Ул вакытта как раз син тукта, беренче балаң Туган вакыт. туган вакыт. Әйе, точно. Әйе. Әйе, балага 3-4 генә ай иде. Әйе, дөрес, беренчесенә. Хәзер инде икенчесенә синең. 7 ай булды. 7 ай. Алысына 5 яшь тулды. 5 яшь тулды. Менә әйтәм бит. Әллә хәтер яхшы икән миндә. Әлегә хәтергә зарланып булмый. Я. Ике бала әнисе булу сөйләнчегрәк үзгәртте. 2 малай. Әйе, 2 Дилә бит малай. Ходай кемгәдер малай. 2 малай үстерәбез. Ха? 2 малай үстерәбез. Нәрсә дип әйтим инде? Менә әлбәттә русча әйткәндә ответственность арта инде. Сүздә юк ансай. Өйдә булганда, балалар янында булганда өйдән чыгып китсәм, мин унсы өйдә кыстага һаманда үземне шулай итеп хис итәм. Өйдә балалар янында шундый серьезный, шундый бик яхшы әни, балалар янында. Син бик ни теге әни инде. Шуны Таләпчән нүк дип әйтә алмыйм. Артык азындырмый торган баланы. Малайларны бераз бой тура кирәк инде. Әйе, азындырмыйбыз. Олысы бераз көнләшә башладымы инде, ха? Юк. Конкурент кайткач. Беренче көннәрдә менә бер атнада алып кайткач баланы роддомнан әз генә шундый булган иде, шундый көнләшү дигән әйбер. Хәзер Аллага шөкер бик ярата. Килә дә менә карап торам мин. Үзләрен генә куям качакта. Ишек янына киләм дә карап торам нишләр икән. Нишләр? Дип килеп үп куган була китә. Әйбәт бит инде, әйбәт. Бу мен теге булгач, сыңнан теге алга килеп әйтәм инде мин. 3 малай алып кайттыгыз, яме? Без 3 малай үстек, шундый рәхәт. Аллам сакласын дигән хыялы. Шундый рәхәт. 3 малай, что, үскәч. Булгач булсын. Булганы җитәр алар берсе. Ну, Аллаһ Тәгалә күрсәтер ансын, конечно. Әйе. Ну, син бит инде хәзер мин күреп торам, бала таптым дип кенә ятмыйсың.
Fotosessiyalar yasansın Instagramda ko'rgan edik. Oq qora turmush bit ol. Әйе. Oq qana tugul, oqli qorali. Әйе. Bir yoqdan o'zimda da totib qaradim deb. Әйе. Shunday postlar yozgansan. Әйе. Nasıl bilmay biraz. Тәмле булсын. Sen mi kendin? Barışım. Söyle bu fotosessiyalar turunda konsert programmaları, Şulpan, Jör Teatrı. Безнең Шулпан җыр театрына 10 ел инде үзе. Мин башта Туманда яхшылап эшләп киткән идек без. Анан мин күбрәк дәүләт концертларында җырлый башладым соңрак. Ministerstvo çakırıb indi. Әйе. Һәм инде менә бу ел Теге шәһәргә китеп, bu шәһәргә китеп. әйе, чит илләргә йөреп мин үземә шундый сүз куйган идем, Татарстанның атказанган исемен алгач, Әйе. халык, татар халкым өчен эши башым концерт куя башлыйбыз дигән Şu isim кирәк инде. İsim. Әйе, исем кирәк. Менә үземә белмим, кичкенәдән куйган булганмын максат. Шундай ди, планка. Планка 25 яшьтә Алам обязательно. Алам дип, әйе. 25 яшь, 26 яшь туларга 2 атна калгач бирделәр. 25 Килеп яшьтә. бирделәр инде үзләре. Китереп бирделәр. Ал инде дип. Yo, ana şimdi teге 10 yıl nəsədir kирәк мәтәҗ эшләү, ул өлкәдә Әкрем. диясен. Әйе, әйе. Яки 15-16 yaşından үк Әйе. трудовой барадыр име шулай. Барадыр, әйе. Менә бит 2 yaşında сразу, да. Так, трудовойны 15 yaşta башлыйм. Әйе. Юк, чынлап, без мәктәптә эшләгәндә безнең нигәдер шундый ни барадыр. 9-да, 8-дә укыганда трудовой белән эшкә керү бөтенебезгә дә таләп иттеләр шуны. Нәрсәгәдер. Менә бит. Кичкенәдән мин бик рәхмәтле, менә бит кирәге чыктаның. Әйе. Мин клубка кергән идем, анда кичкенә генә ставкага инде. Клубка Ну барыбер демәк ни барды инде. барды, әйе. Һәм минем стаж 10 елга тулды. Менә. Шуңа күрә Демәк 10 елдан инде халыкныкында алырга була инде. Андай һәм максат куйдыңмы син? юк, андый максат әле юк. Халыкныкында аламайды булай булгач дип. Юк, андый максат юк. Ансын тормыш күрсәтер. Дияр. Киләчәк күрсәтер. Юк, мин ул исем дигәннән исемгә карап кына бит инде барыбер халык. Без бик күп беләбез исемлеләр. Концерт куймыйча Әйе. идея аталар. Аңа карап кына халык җырмый, монда халык яраттырыр аннан өчен түгел, башка нәрсә кирәк. Синең үзеңнең харизмаң, үзеңнең тавышың, Әлбәттә. репертуарың. Шулай, Менә шулай. репертуар дигәннән син үзеңнең җырларыңны яздырасыңмы? Мин беләм инде син Әлфия Залының репертуарын, мен бик күп җырлар алып җырлыйсың үзеңнең репертуарыңа, әйме? Әйе. Шулай ук Зөфәр Хәйретдиновның җырларын Әйе. дип беләм. Менә үзеңнең яңа җырларың үзеңнеке генә булган. Аларда Әлбәттә. туадыр бит инде. Туа, әлбәттә. Аннан Нинди башка композиторлар булмый. белән эшлисең? Соңгы арада Илназар белән бик күп эшләдек. Мурат Кайсиннан җыр алдым әле, менә бик матур җыр. Ничә яңа җырың бар? Юк, минем гомумән менә яңа сезонда булачак 20 яңа җыр. Бөтенесе яңа. Яңа. Бер икене генә иске дип әйткән сүз дөрес булмый. Юк, яңартылган җыр. Яңартылган җыр, Җыр инде алай мин сөз санаймын. Иске дип санамыйм. Әйе. Әле аңа яңа сулаш кертеп җибәрсәм, килесенчә Су әле. кайнамадым әле. Кайнады. Салам. Иртәрәк түгелме дим аны салып җибәргә, бит бик тиз була. Юк, тиз булсын әйдә. Анасын суына бит. Суынмай. Сулпан. Берәй-бер өйрәтимме? Сулпан баш өсте, әйдә өйрәт әле. Сез шулай итәсезме? Гомумән токмашны үзеңне пешергәннән ничек пешерәсез? Юк, ничек пешерәсез? Су кайнатасыз, әйме? Әйе. Суда тотасыз, аннан Әйе. нишәдәсез? Анасын түгәсен дә сиге салкын су белән җуып куясың, яисә сразу шалт өстенә салып. Әгәр дә сразу ашарга кирәк икән, өстенә салып зәватабыз. Бетте китте. Син майда саласың дисеңме? Май саларга кирәк. Юк. Гомумән үзең генә токмашны пешерәсең бит инде. Әйе. Дуршлакка салып Әйе, куябыз да суны, инде. әйе, агызасың И мой да. белән яхшы итеп кыздырырга. Сездә дә шулаймы? Ну кыздырасың дип ни белән анда кыздырылган ит булса, анасын кыздырып аласың. Без просто так канада салып кыздырам. Мой гына салам да шундый тәмле була. Пешереп карагыз әле. Юк, ансы мин беләм. Бигрәк тә теге ак май салып җибәрсәң тәмле була әле ул. Ак май белән бик кызыксынмыйм, конечно. Менә шунысы бар, безнең мин барда ягыннан бит инде. Әйе, беләм. Барда ягында Перим җәмәгать, Перим Әйе. барда. гомумән икенче төрле бездәге ашар әйберләр. Менә без хәшә ашты мин Киевдә аша ягы җигете бит инде, чын татар. Фидан. Әйе. Әйе. Гомумән икенче төрле ашау. Мин беләм, чөнки мин үзем дә
Şol якларда минем әни арша ягына. Минем әни аршадан килен булып төшкәч, әгерҗегә. Ул анда әле үзенең өйрәткән пироглар, күбрәк арша ягында бит инде шулай. Теге баллы пироглар, вак бәлешләр, шундый бирләр пешерергә. Безнең якларда әгерҗе ягында да бит инде бездә пилмән күбрәк. Бездә шәңгә, аларда шәңгә юк. Шәңгә, бездә дә шәңгә. Юк, беләм иде, бездә шул яклар бит инде, сезнең якка безгә килгән. Bu arşa yaklарында бит анда шәңгәләр юк. Юк, Өйрәттеңме син? Шәңгәләр пешереп күрсәттеңме? Бездә бәлештә юк әле. Менә бәлеш бит инде бездә мотор иттереп монда Казанда. Камыр белән, бездә шүлмәккә ит белән бәрәңге тутыралар да, шул бәлеш була. Менә кыза инде. Бездә әгерҗедә бәлеш бар. Бездә юк. Итле бәлеш. Гибәдия сездә бармы менә Пермдә? Як җәмәгать өр-яңа ризык, әле мин ишеткәнем юк. Гөлбәдия, бу гибәдия түгел, гөлбәдия. Силә, Перм якларында. Нәрсә? Бездә гомумән бик камыр ризыгына бик тигән түгел. Игътибар күп бирмәләр. Оста түгел. Оста түгелләр, беләм. Но Бездә ит. Ит булсымы? Ну гөлбәдияне силә, гөлбәдия нәрсә? Гөлбәдия һәрбер туйга гөлбәдия пешерәләр бездә. Ул менә шундый 7 катлы була. Так. Камыр бисквит кебек инде. Бисквит кебек. Аннан соң күрәгә, аннан бер кат камыр, аннан соң кара җимеш, бер кат камыр, вареная сгущенка, бер кат камыр. Менә шулай зур итеп 7 кат пешерәләр. Юк, ул зурлыкка нинди зурлыгы гөлбәдия, нинди буласы? Туйга. Бездә туйны 150 кеше итәләр. Булай 150 кеше җыялар. Ну туйга менә шуның кадәр зур. Пирог масына, пирог формасында түгәрәкме ул? Түгәрәк итеп пешерәләр. Шуннан өстен бу нитәләр, ясыйлар торт ясаган кебек, теге кремнар белән моторлап, аккыш утыртып куялар икән. Пешерәне кайда? Пиштә? Пиштә инде. Пиштә. Духовкада сыямы? Юк инде аны бит камырын азлап пешерәләр торт кебек. Менә торт пешерәләр бит. Пешерәләр дә. Аннан соң готовый бисквитны, готовый бисквит салалар. Аннан өстенә күрәгә салалар. Anladım. Anladın mı? Менә мондый буламы? Ничә төр мин күргәнем юк бердә. Мин күрсәтерсең әле фотосын күрсәтерсең, чөнки минем сезнең якларга туй үткәргә барганым бар. Но гөлбәдия күрмәдем инде. Белмим, менә без 10 ел күченеп килдек. Мин 5 ел, 5 яшьтән башлап атна сайын туйларга йөри идек без. Атна сайын гөлбәдия. Атна сайын гөлбәдия. Гөлбәдия кыйссасы шуның белән тамам. Я, әйдә. Токмашны салып. Шәрәп токмашны. Таласыңмы? Кисәсеңме син аны? Кисмик әле менә шу килешкән. Юк, сындырасыңмы дөресрәк кисәсен дип? Дөрес әйтмәдем. Шуңа салабызмы? Сояңа салыйк. Ярар. Менә хәзер. Нәрсә әйтәсең шуны эшләмәйт менә. Так, әйдә, сарымсакта юкка салмагымы да бераз гына. Без генә. Әйтеп салма. Юк, әле хәзер әз генә тушытса әйтсен әле безнең яшелчәләр. Аннан соң чеснок салып креветканы да салырбыз. Мин бары бу ризык нәрсә икәнен үзем дә аңламадым. Мин үзем дә аңламыйм, но ашарга ярый инде. Син тузлап аласыңмы соң? Тузлыйм соңрак. Мин әйберне гомумән соңрак тузлыйм, пешкән вакытта гына. Яра, үзем менә арча якларында нәрсәгә өйрәндем менә. Бармы арча якларында пешергән ризыкны, әле синең моңарча репертуарында булмаган, кухнядагы репертуарында булмаган берәр арча милли ризыгын. Нәрсә кирде сиңа? Юк инде андый. Арча дип әйтә булмый. Бәлеш пешерә башладым инде. Итле бәрәңгеле бәлеш. Итле бәрәңгеле, камыр белән бәлеш. Бездә әйтәм бит андый бер гомумән юк. Җилет Перм якларында юк. Юк, бәлеш юк. Шәңгә булганны бәлеш юк. Шәңгә бар. Пилмәннәр бар инде. Пилмән бездә зур пилмән. Барда Перм якларында менә мондый пилмәннәр инде. Менә минем ирем шуны ярата. Бер пилмәннәре. Ирем шуны ярата, мин һәр вакыт ясыйм аны. Бер 3-4 не ашыйсың әйбә. Юк, бездә менә шундый ни бар. Ничек дип әйтәм? Шушы пилмәннәрне пешерәләр. Так. Менә шуның кадәр зур поднос. Общийга куялар. Шуны бер 100 пилмән ашамыйча без кайтмыйбыз. Безнең шундый. Бу сездә беләсезме, теге мин беренче тапкыр кадер 2008 елда беренче тапкыр барым түгел, беренче тапкыр гомердә хинкали ашадым. Сочига баргач, анда сабантуй үткәргән. Менә шундый китереп куйдылар хинкалины мин. Менә сезнең пилмәннәр хәтле инде алар, шулай. Шулай торып алып монда теге шулпасыны ишеп, истәгән ине калдырасың бит әле аның. Хинкалины калдырып ашарга ярамый, кабырны. Кая тигерле бит шундый камыр гына. Шулай иттереп ашаган идем менә.
Сен нәрсе болып шықты енді. Мұндай білән кетіріп қоялар. Көтеріп Сізде қоялар. әсерлер жамыяқ мы таба ма нәрсе? Жамыяқ. Жамыяқ. Біздің яқлар яраған машыла. Жамыяқ. Bu яқларда бик жамыяқ деп шелешмелер керек. Так. Болды ма бұл? Yok әлі. 8 минут. Al- Kitap boyunca. Kitap бойынша? Al dente. Al dente. Неужели 8 минут енді? Ябыша башлаған әлі бұны шептер. Так. Қайсыдар алды, қайсыдар жейді. Стенаға атып қарайсың ба пішкәнің ішіне ғаны? Көрсінде тапшырда Илназбақ атты біз стенаға шыла. Я текшіріп қарай бізіп. Хат! Ябышып қалды. Алайып атышы ойнаған жоқ. Илназбақ. Ярас. Біз концерт турында сөйлесіп башлаған Сен ме? өзің яңа программың. Біз Әзірләдің биыл 20 яңа жыр. Сенің группан көрдім, 3 қыз бір жегет. Фотодан шай көрдім. әліге шулай біз алар белән районнарға шығарға әзерләнәбез инде Алла берсә. Шушы команда белән әлегә кичкенә, зур түгел. 7 кеше булабыз біз. Общий. Менә автобус аларга йөрибез Алла берсә. Ут, тавыш, Ут тавыш, экран. экран. Шуңа күрә Мощный болашақ. Алла берсә. Башлыйсың Татарстаннан ма, өзінің яқларынан ма? Иң беренче башлыйбыз Казаннан, Уникстан. Анан соң районнарга чыгабыз. Анан башка өлкәләргә. Яқшы, мен сеңа уңышлар деп қалам, мына бұл концерт іштендігінде. Ең мөхіме тамашашылар көп етіп келсен енді шолай бит. Нәрсе эшлейбіз қазір? Сарымсакны Сарымсак? вак кына итеп турап, Онда салабыз. яшь. Ярача, біз әліге сарымсақны салабыз мұнда, анасын креветки саласына қалды битін біздің. Әйе, Іш бітті диярлік. эш битте. Үстіне соевый соус, Әйе, конжут ана. кунжут бітті. Қазірге реклама қарай тұрасыз, андан соң ұшырашырбыз һәм Шулпанға менен әлі табышмақлар болашақ бүгін. Шулай да. Биттік. Достар, біздің енді макарон Пішті. пішіп шықты. Мен макарон демеймін, яра тұқмаш пішіп шықты. Басты болсын бұл ризықлар шулай пішті Әзір. дерлік. Әйе. Яра, біраз күтәбіз. Жаңа талғын мына отқа қойдық. Сеңа қазір біз бір ойын ойнатабыз. Мен сеңа көрсетбәрмен қазір фотолар көрсетем. Анда түрлі ризықлар болашақ. Сен ризықның исімін айтасың һәм қайсы ил ризығы екенін шоқ айтып беруге тиіш. Барысы қайдыр 10 түрлі ризық. Сен аларны білесің, сен аларны ашағаның бар. Көбісін. Сен миңа жыр турында сұрасаң, мен Жоқ, мен жыр турында сенен шулай сұрамын, анасы сөзде жоқ, мүшәп сұрамасқа. Жыры да бұлар. Так, мен башта қарамайым, фотолар менде барысы да бар. Шулпан, сен әзір болсаң, Әзір. бірінші ризық. Круасан. Қойда ашылар екен бұл круассанларны? Францияда Әлі Францияда болғаның бар енді? бар. Оқшадың ма? Ошадан. Круассан. Әлбәттә. Тәмле? Бик. Білем. Біздің де Францияда болғаным жоқ. Тәмле екені де ашынан. Дұрыс, жауап кеттік екіншісі. Онсын киноға кіргенде ашы едік біз еме? Өзі. Несі деп атала екен? Міне бой бірлер енді. Бик острый. Әйе, острый. Білесің қалай шындай острый нелер яшылар, кішілер. Мексика елдер енді ол. Но исімен шип нәрсе екенін білмеймін. Ны харифіне. Нач. Начос сейм. Әйе. Начос түгіл енді. Начос түгіл, Біз татардар начос деп етерге. Начос, әйе. Начосы дұрыс екен. Начос міне дұрыс. Қойма білесің сен аны. Кеттік міне мұнысы бүгінгі біздің ризыққа биттіге ұқшашырақ. Бұл том ямдыр бұл. Дыр түгіл бұл. Шынап та том ям. Ашағаным жоқ. Өзім. Шыны тәмлі ризық. Кіші силеу бойынша білем. Еш ашағаны жоқ, но ашағаны бар. Анын міне фирменный аларның шыл міне ресторандарында ашуға керек. Япон рестораны. Япондар шо дебеттерге тырышады, ләкин ол японнық уақыт түгел. Ләкин шул яқлар енді. Туғандарым. Корея. Қытай. Тағын. Біздің ilk шайранда яғдерге аратады. Вьетнам. Тирәдә тағын қалды бірсе. Ял тирә йорталар. Анда утыраулар бик көп инде анда өзі. Анда утыраулар. Индонезиямы? Якын ересің сен қама шутысың, тимейсің. Ең раскрученные. Ең раскрученный. Таиланд. Таиландны қымыры ю? Таиландны қиған. Әнестегі ана алайса японское блюдо деп жүртелер екен соң. Міне, қасады бетеге әлі? Плагиат. Шулай ма? Сесін таптым. Так.
Миндә шуды белеп дөресен әйткәндә, миндә Таиландты беләмедер, миндә Японны дип уйлап йөридер аны. Хинкали. Моның турында без бүген сөйләштек. Сөйләштек, Әйе. Хинкали инде бу. Ну Хинкали, илендә әйт инде. Рус, Россия. Я. Рәсәй. Инде Гамарджоба. Грузия. Генет свалай, әйе, менә. Молодец, Гамарджоба дигәч аңладым. Грузия. Грузия, әйе. Грузияны. Онканмын. Ну, Белә идем үзем. мен әйтәм, моны беренче тапкыр нидә, минем Грузияга чыкканым юк, барам Сочида. Ашап карадым. Вах. Бездә дә бар инде ул, бездә. Мин шулай ашаганым юк. Әле соңгысы Шаллыга баргач ашадым. Кстати, грузинский дип булган икән анда. Ресторан булган икән. Бик оста әзерлиләр. Менә монсын да әйтеп бирсәң, инде бу ресторан ашаган юктыр инде синең. Үзең пешерәсеңме, әзерлисеңме? Мин үзем бик пешергәнем Фидан? аны. Фидан да пешергән юк. Казанда. Сез бит әни шашты пешерә. секторда торасыз. Әйе. Ну, инде Кукмара казанын аласың. Мин сиңа өйрәтермен. Ярар, Хәзер яхшы. шунда учаклары белән чыктылар. Анда бит ашык утта кирәк түгел Әйе. миңа. Как ты буржуйкадагы Әйе. учак дип аталар. Юк, безгә килеп пешерәләр. Без үзебездә пешермибез. Кара әле безгә килеп пешерәләр. Мин кишерләрен турап. Безгә бердә килеп пешермиләр, нишләп торыш безгә пешерергә туры килә. Аларга килеп пешерәләр. Юк инде, дуслар дип әйтү. Кем пешерергә белә, шулай килә. Пешерүчесе киләдер. Юк инде. Каян килә кайсы илдән? Үзбәк. Молодец. Ә? Моны турында бик күп сөйләштек бүген. Пелмән. Бу Перем пелмәне түгел точно. Бу бераз гына. Татарстан. Кичкене Biz buna Рәсәй дибез инде. Рәсәй инде. Рәсәй дибез. Аларның бары теге принципы барысын да Хинкалиныкы да, Пелмәннеке дә принципы бер киләләр. Әйе, бер. Хәтта Мантыйныкы да. Мантыйга да бит бәрәңге салмыйлар, тотарлар гына бәрәңге Әйе, сала. без бәрәңге салабыз. Без бәрәңге салабыз инде. Экономия булсын өчен. Шундыктан Мантыйга салмыйлар. Так, Пелмән, Пелмән ул Сибирнеке, Сибир ягыннан безнең рус халык языгы дип әйтәбез аны, ярар. Пелмән ул теге удмурт сүз икән беләсеңме син? Юк, Удмуртлар янәшәсендә яшәп. белмим. Пелмәнне белмисеңме ни? Мин аны гел мактанам инде шул нигә белән. Шуны белүем белән. Шулаймы? И мактанам инде. Сөйләп җибәрәләр миңа да. Миңа да. Нянь, нәрсә? Нянь беләсеңме икән нянь? Юк, белмим. Юк, белмим. Нянь, он икмәк дигәнне аңлата. Шулаймы? Удмурт телендә пил, кулак. Нисә була? Онлы кулак. Точно. Мучное ухо. Әйе. Ну, шабит инде. Шаган әйе. Бу нәрсә бу? Фил килеп басканда бит оңган иткәч. Онда аунаганда фил. Кызга кашына килеп басканда. Ничего себе пилмәшкә дип әйтә ди. Менә монсы. Монысын точно белмим. Монысын белмим. Бу Бу илдә без бик күп ял итәргә яратабыз, ләкин нишләптер ул илдә андый ризык күргәнем булмады минем бу үземдә. Төркиядер инде. Әйе, Төркия. Алар яратар нимә тавыкларын шайтырып, Әйе. кыздырып барсыныз. Исеме Аларда ничек менә аталган? монда ни дә бар, конечно. Гөмбә Гөмбә. бик сомлар, алар, ну, ярар. Помидор Кыяр кыяр. помидор иналар, алар чансы. Мин шундыйрак бер ашаган Дөнер бар. дип атала икән. Дөнер. Дөнер алар ча белмим чиктер. Мин балык икмәк кенә ашаганым бар. Ничә кыстыбый, а? Истанбул шәһәрендә. Балык икмәк дип атала. Балык Шундый икмәк? зур батонга, Так. шуны кисәләр уртага, Әйе. балык тотып алалар, шуны кыздыралар, уртасына бер нәрсә салмыйлар, шуны гына салалар. Бернинди соус юк, бернинди үсемлек, бернинди яшел чәй юк. Так. Шул балыкны салалар да балык икмәк дип атала. Балык икмәк аңлашылай. Кара. Аны нидән караганнар бар? Дипчат киносыннан теге. Батонны кисеп вареньега бит әле. Батон варенье. Истанбулда ашаган бик тәмле. Так, бетәме безнең хәзер. Там. Бу кофе түгелме соң бу? Әйе. Кофеның туган ягы дип әйтәбез без. Туган иле. Кофенең туган иле. Туган иле. Нәрсә соң? Туган иле. Точно Татарстан түгел. Татарстан түгел точно. Удмуртияда түгел. Удмуртияда түгел. Самара өлкәсендә түгел. Америка илләре тирәседер инде ул. Әйе. Бераз гына аскарак төшеп теге. Бразилиямы? Молодец! Молодец! Шулаймы дөрес Дөрес, әйе, Бразилия. Бу тавык түгел инде бу. Бу зур үрдәк. Үрдәк. Ничек әзерләнгән? Нәрсә белән әзерләнгән, күрәсеңме? Бу бик острыйга ашаган име? Белмәйм. Соус белән.
Bu Soğusun sana. Xitay illeri tiresinde. Mene bik yakın. Hem Urdak'ın ismi de Untka. Ha? Untka. Утка по-китайски ма? По-японски? По-японски, по-корейски? Столица. По-пекински. Молодец! Қоя білдің сен ана. Ай, шолпан, әлен сәл білесің. Утка по-пекински, қойсы еліне кейін де оңашы да? Қытай. Қытай. Олар аны байтыр. Олар турап. әйбер білдім, бүгін мен рахмет. Білесің нәрсесі білән мұнда енді айырмалы яғы бар, аны утка по-пекинскінің. Неге шойттырып қызарған ол? Янчы қызарты араны шылай. Бал сылайлар, бал бұрып шыға. Өзің де білмейді емелік ашағанша. Так. Мұны енді біләбіз. Несе білесің? Несе? Илі, исеме. Ұлы қарифіне башана. Лазуния зары? Лазуния түгіл. Несе соң? Bir harfi ders söyle. Bulat. Ha. Onu ağa özgər. Onu ağa. Lazanya. Hey, молодец. Qoyan lazanya kelib chiqqan ekan. Bilmayim. Glazunyadan. Glazunyadan, senin glazunyadan. Lazanya bilan glazunya qo'shilgan da lazunya kelib chiqqan. Lazanya. Esa lazunya tigi qo'yadir. Mendirga yaratuvchi kishi turunda. Lazunya, mening qizim bor. Reseydir endi bu. Reseynikidir bu? Yo'q. Yo'q. Lazanya bizda bo'la endi. Bizda razı bunday o'ylab chiqaradilar. Yo'q ma? Bizda все простенько. Bu ne? Bellissimo. İspanya mı? Yaqin. Perfecto. İtalya. İtalya. Bitti. Şunu bilan Sen tamam. yetkash o'zing bilgandek bu shuningmi? Yo'q, bo'lay. Terlab chiqdim, rahmat. Yarat, hozir, bularga proba To'qmashni solayıq hali biz, ayda. Solayıqmi? To'qmashni solayıq da. Qo'yib da. Ana sous bilan. Hazırlana başlagan. Solayım mı? Sol. Qaynar. Tak. Bizim evi var. Balla kayla. Selam Sultan. Selam. Selam. Bu. Varsın salayım mı? Sol. Haydi bizim kolektif zor. Aşağıya yaratırız. Bu özellikle tipikken indi bu kanışın. Hatırlıyorsun bitti değil mi? Her bir kukmara tabasının kastörünün altında kukmara yazılan ne? Ten. Mana Bulatqa pişirga berindesin deysiz. Bir, sağlar. Mana cemaat Bulatqa pişirga berindesin. Şupan sen uzun gayiplə, men bulaytırıp ide pişirmem. Men ide başlap tık getirip. Eğer de pişirsə, men kızlarının üzerine etem. Kızlar eti şöyle pişirga gerek deyirsə. Men qalay pişirmeyim ide ide. bulmağanda indi. Kızlar mı edem? Ana kastrol, ana pasta, o'zingiz pishirasiz. Hozir sous solamiz ana ozgina. Yara biz ana vaqtlatırız. Ede qolduraylik seni, ha biz ana vaqtlatırız. Ede jırlayıq hali, hozir biz ana Jırlaymiz. Ede. Mana жаңа repertuarım bulama, iskeme, men ansım mühim tugul. O'zining hozirgi mana momentda, bilasiz, jaraq нужно jabal. Ya momenti. Jirda yamir trampitin o'tuklarda. Ya momentindan endi jir-jirlaysan kela. Shu jirni boshqarasin. Benim narsaga Mana endi. Şaxtını ijraysim keladi. Bu o bir 5 minut men o'rinda qolib keldim. 5 minut tugul. Bek tejirlayman. Ana bir 5 minut. Yo'q. Agar shaxtini. Bunda büyük ko'p jırlardır, estrada jırlarini şu an. bizga qoliq jir bo'lsa. Qoliq jırlayman. Estrada jırlarini konsertda jırlayman. Jarli Shulpan Yusupova olib borishimiz kim konsertda? Shulpan Yusupova. Ha, o'zi. Shulpan Yusupova. Gide canıyım, gide canıyım, gide canıyım, dan basqa şol ul giteyinedi. Dan basqa söz birdik taşlaşmazqa ul giteyinedi dan basqa
Yürek taşlaşmazqa. Ay malay. Тәнжірлamaганның сезіліп тұра. Жырлаған yok ekan. Сезіліп тұра. Bu bari qolgan bit. Xatirli, tovush yaralari xatirli deb. Yana bizning rizq hozir. Әле biz hozir degustatsiyasıyız. Әлі дегустация. Degustatsiya salганчы, әле biz мында соусы бар. Соевый. Соевый соусын салабыз. Мына соус. Әйдәле соевый соус белән не хәтер киң шаргандыр. А? Әйдәле өстенә шалсын. Үзе саласың. Әле biz аны итеп алабыз. Әйе biz аны алабыз biraz гына. Әйдә. Кыздырып алабыз. Мұны мұнда ғана қояйын. О, менә бит имшарды бу. Соевый соус салгач. Шара. Ketdi bu, ketdi hozir. Şimdi tek anlamadım ben bu narsa ekanын. Men özüm de anlap bitirmedim endi buni. Примерно шушай. Примерно шамалысың. Мына шундай бер дип ойлайбыз. Мен де шой дип ойлайм. Башка бер бола алмыйдыр мен калса. Мен де шой дип ойлайм. Biz аны хәзер фотосыннан карарбыз нәрсә икәнен. Һәм авторитеттерге салабыз әлеме? Салабыз әле biz аны тариф. Бәлки менә монда булганда гына. Молодец Булат. Belki benim soyabı soğusun kupsalara gerek onu aldır Bulat. Şimdi Bulat'ın sıra. Yok men özüm saldım. Men şulay kupsalarıyım mesela. Şulay mı? Ay. Çünkü bu benim uyduğumca şuluyak rizqı diye buluyor. Şulayak. Tegeler. Ha sinikiler. Ay menikiler. Sinikiler diye bitiriz. Men alar ok түгел. Ay sen alar ok түгел. No şuluyak. Buldu. Buldu. Ha birazdan kızı alsın da. Ha alsın da. Ayda alsın da salar. Almasın belki misine. Tarelka ay motor tip tarel. Sizde tarelka diler mi? Tarelka demiler. Ya ise bizde tarelka diler. Ya tarelka ya ise talinka diler. Bizde tarelka diler. Cik tarelkası mıydı? Tarelka mine? Tarelka bitul. Talinka. Tarelka bitul. Tarelka Rusça. Tarelka. Tarelka Tatarcha. Niye tarelka? Talinka. Bizde tarelka mine? Oy bizde bigire köpsüz. Stol, istel. Vidro bidre mi sizde? Bidre, ye. Bidre. Bizde de bidreydi o şurada. Sizden kilger iken. Big kup bizde, big kup süsler üstünde. Bir kup sözler tercüme edilmiş ya. Yumuşaklanmadan ona şöyle ettirip de. Rusçanı alıp. Mesela Vadakanal ve Dekenel. Şuraya bular mı? Yarın bir şehirde başlayalım. Biraz ona bek. Buldu. Buldu. Qaraz indirezib, hozir bunda bizning degustatsiya bo'ladi. Shulay aytib degustatsiya sar vaqt yetdi, lekin degustatsiyaga qadar men senga aytgan edim, biz tekshirib qaraymiz. Tigi bolalar jibergan fotoni ham sening kelib chiqqan rezig'ing. Bilasizmi narsa? Nasıl? İşte. Senin почти 100% turib kelgan bunda. Qaralesin. Ay şunu malay. To'g'ri ketirganmiz. Bek motor sabay. To'g'ri ketirganmiz. Ay, qiyiq atib tur. Tak. Sen buni brokkolilar bunda ko'rmayman, senikida ko'rinmaydi. Sen bilib alla solmading bunda brokkoli. Bormi sen qo'ya brokkolilar bek qatmoqda. Brokkolilarni bunda qoldirganlar shakil shay. Ay yo'q, bor. Bormi bunda? Bormida, bor. Ha, bor ekan, bor, qara. Ha. Один в один kelib chiqqan bu. Alloh, to'g'ri kelsa to'g'ri kelar ekan shunga. Deyarar. Xitoyda topa bergancha qo'yib qarayman boshda degustatsiyasi. Avduruk demne bulmagandır. Çubuğun demne bulgan mı yok mu? Bilmiyorum bit. Bize koyup qaramadık. Şimdi bize koyup qaramadık. Bunu ura bitirip bulamı bugün? Evet mi? Tuzunu evet mi? Soy bu soğusunu kup tındırığa şeybet bulayın da. Tamam bulan mı? Men ayak hem de kıyruksuz niye gerekti? Evet. Молодец. Әлі меңа мен әйінді. Алай иттік, бұлай иттік. Қиық атып тұру ләктік. Шынап та. Hatta жемағат мен де фотоны әлігіне көрдім. Vallahi. İkmek yandaşı деп айтам. Так. Ну, тапшырыны шарты бойынша шулай. Biz жеңушіге бөлектің тапшырыға тиеш. Бүгінгі жеңуші ол сен! Шолбан Юсупова һәм Көкмара металл заводынан мына bu традиция линияда Көкмара табасын сеңа бөлек етем. Әгәр дә сен қайта сойлау мүмкинлегің де бар. Тересен икән бисәгә белән мондайда бөлек ите алам, беләсезме? Монсаның нинди үзенчәлеге бар. Бу табаның, бу блинница, антибригарный покрытие, монсын һәр. Сән мактым күрсәтәм икесендә. Мактаның әле бераз. Бу әле яңа.
Модель. Әле чыктырган. Ни өчен дигәндә, чөнки моны индукцион плитәгә дә куеп була. Монда газ плитәсенә куеп була. Монсын электр плитәсенә куеп була. Аңладыңмы менә? Аңладым, әй. 3 төрле плитәгә дә туры килә. Менә шундый мәрмәр, мраморный дип әйтәбез инде без. Теге мраморный таш кебек бик озак хезмәт итә. Аны монсы да озак хезмәт итә, монсы башка табалар белән чагыштырганда 5 мәртәбә озаграк та хезмәт итәргә мөмкин. Да. Әйе. Ну, куллануга карап инде әлбәттә. Менә Сойда, кайсы сиңа тирәнрәк кирәкме? Гаилә зур булгач булат. Бездә кыймак без ашабыз. Менә бит инде без бүген тапшыру башланганда әйткән идек, балаларга дибеме? Әйе. Балаларга миңа калса таба кирәк, мин монысын сөйләмәйме? Әйе. Балаларга бер пакет тутырып, күчтән эшләр җибәрәм. Күчтән эшләр җибәрәсең. Аларга таба белән эшләр инде. Нишләр инде бу нәрсә? Ну, өйрәнәләр яшьтән. Мин менә без йорт салабыз без. Өр-яңа. Менә өр-яңа йортка Алла бирсә шушы таба белән Яңа кербез. таба. Менә бу новосельега. Димәк, теге балаларга Күчтән эшләр, синнән. уенчыклар җибәрәм. Адресы бездә аларның бар. Всё, Сулпан апагыздан сезгә күчтән эшләр. Үзенең кыз балалары юк бит, шуңа инде күңеле тулганнар иде. Эй, кыз бала, шундый матур кыз бала ди. Ярар, Сулпан, бик зур рәхмәт килүеңә, вакыт тап килүеңә. Хәзер графикларың инде синең Алла бирсә. булай булачак дип әйттең. Алла бирсә, Алла бирсә. Чыгышларың адреслары, концертларыңа тамашачы килсен, Амин. иҗатын гөрләсен, әле рәхәтләнеп җырларга да җырларга. Балаларың үссен, шулай онытырга ярамый. Ирең яратсын. Әлбәттә. Һәм безгә дә килеп торган TMTV телеканалында җырларың, клипларың күренеп чыгып торсыннар. Рәхмәт. Шулай тәмле яшик, дуслар, тәмле ашык, тәмле көрәшне атна саен TMTV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз, рецептларыгызны безгә юллагыз. Менә шулай видео рецептлар булса, безгә тагы да күңеллерәк. Сау булыгыз.